ишәбез. Бүген без сыйышык ясыйбыз. Аның өчен безгә пешкә кирәк булачак һәм каен кирәк булачак. Сыерчык кырсы өчен 1 сантиметрлы тишек ясыйбыз. Менә шундый тишек безнең булды. 1 сантиметр. Хәзер без борын өчен 15-ле сверло белән төшәбез. Менә андый тишек безнең килеп чыкты.
shashni mushalardan qo'ydik. Shash yuka g'ashidan yasalgan. Boshini kepka qo'yib, biz uni qodoqlab qo'yamiz. Bizning sayr oyog'i sizga oshiymi?